күпме тир түгелә. Авыр хезмәткә тагын борчу-кайгылар өстәлә. Иген дымга туенырмы, бөртекләр тук булырмы, вакытында җыеп алырбызмы? Игенчеләр чык төшкәнче төнгә кадәр, яңгырлар башланганчы дип ялсыз эшлиләр. Труд хлебороба не ремесло, это искусство. Сутками пропадающие в полях, не знающие отдыха и покоя до тех пор, пока последний колосок не будет обмолочен, в этих людях сила и залог успеха. Кулымда хуш исле күпереп пешкән кадерле икмәк. Ул тормыш падишаһы. Әтием, абыем, бабам урып җыйган. Мәрхәмәтле, булдыклы әнием куллары аша үтеп, өстәлгә килгән этекәй. Хөрмәтле Айдар Фәсләх улы, уегыздан китмәде гел басу-кырлар, кайгырттыгыз игенченең иген иккәнен. Рәхим итеп алыгыз күпереп пешкән быелгы районыбыз икмәген. Уважаемые мензелинцы, всем добрый день. Ну вот сегодня начинаем череду ярмарок, осенний праздник, вдвойне праздник с 1 октября, день декада пожилых людей у нас началась, ну и посвященный сегодня первой ярмарка. И дальше также наше население должно быть обеспечено со всеми продуктами, которые мы сами выращиваем. И всему району, всем жильцам достаточно обеспечиваем. Всех с праздником сегодняшним днем! Кадрәк авыл җирлегеннән килдек. Үзебез белән бик киң ассортимент алып килдек. Сөт, эремчек, сөт өсте, яшелчәләр. Бу ярминкә өлкәннәр декадасына багышлана. Барлык өлкәннәрне дә өлкәннәр көне белән котлыйм. Сезгә ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете, балалар игелеге телим. Туар таңнарыгыз тыныч булсын, саулыгыгыз ныклы булсын, гомерләрегез бәхетле булсын. Рәхәттә, рәхәткә һәм рәхмәтләргә күмелеп яшәгез. Елдагыча ярминкәгә килдек. Бүгенге ярминкә инде безнең өлкәннәр көненә багышланган беренче көзге ярмарка. Алып килдек үзебезнең продукцияне, ит, ярмалар. Елдагыча шулай матур итеп үткәрәбез. Бу безнең инде ярминкә генә түгел, ә подведение итогов, үзебезнең специалистларны җыябыз и матур итеп бәйрәм итеп үзебезнең районыбызда ярминкә үткәреп китәбез. Мин Рафак Габдрахманов, Иске Александровка авылында кортчылык белән шөгыльләнәм. Хәзер 33 сезон быел, Аллага шөкер. Быел безнең урожайлар, Аллага шөкер, матур булды, әйбәт булды. Былтыргы ел белән чагыштырганда, былтыр кортлар әзрәк отрава галәте. Быел андый хәл булмады. Менә головага Минзәлә районының муниципаль районының головасына рәхмәт. Ул аңлады, булышты, сөйләште. Отравление булмады. Кортлар исән сау. Әйбәт кортлар. Кышка керә менә Аллага шөкер. Исән булсак инде, тагын ни эшләргә исәп бар. Мин без менә картлар көненә ярмаркага килдек. Мин үзем яшь әле, пенсиядә, правда, но яшь, душой. Картлар көненә без балап килдек. Без балны картлар көненә төшереп сатабыз, ни, хакын. 1200 кемгә еще меньше, еще кимрәккә инде уступать итәбез.